Менә мин 25 еллар инде гыргырый кияүләре әле дә бара сәхнәдә. Менә шушы костюмны киеп, әле дә уйныйм. Татарстанның халык Россиянең от казанган артисты Дания Нуруллинаны сәхнә өчен яратылган артист димен ни дисең? Ул кояштай балкып сәхнәгә чыгуга тирә-юньне нурга төрә. Шуңамы аны Дания Нурлы дип йөртүчеләр дә бар. Гыргырый кияүләрендә Гырпинә, Казан сөлгесендә Саҗидә, сиясеңме, сөймисеңме дә Вәсилә, Зәңгәршәлдә Мәрфуга. Гайрәтле хатын уйнадым, мин ишандым. Бик яратып уйнадым. Гомумән мин эшемне яратып эшлим. 9-нчы сыйныфтан соң Казан кызы Дания Нуруллина театр училищесына керә. 2-нче курста укыганда аңа Камал театры Мостай Кәримнең Ай тотылган төндә спектаклендә шәфәкъ ролен тәкъдим итә. Ул чакта кызны театрның баш режиссеры Ширияздан Сарымсаков күреп ала. Мин бик тырыш идем. Менә кичкенә генә роль бирсәләр дә мин аны зур иттереп уйный идем. Ул рольне биргәч тә мин режиссерның нәрсә әйткәнен язып бара идем. Мен ят кешеләр белән аралашмыйм. Якындар Меңләгән тамашачыны елаткан да, җырлаткан да Дания ул. Тукай исемендәге дәүләт бүләген аңа кабатланмас хатын-кыз образлары булдырганы өчен бирделәр. Бу исемне әле лаеклы йөртү өчен миңа яңадан хезмәт итәргә кирәк. Яңадан үземне сәхнәдә күрсәтергә кирәк.